İskender armiyadan qochib yeri. Siygan qizına мәхәббәтен bildirsə də, ol javabsız. Көтүші егет көңіліне hoş gelirlik siygan yarın izli. Tatar estradası yıldızları Nurlat tamaşaçısının көңілін yauli. Hem bunlar bar sıra bir səhnədə. Kıstыбый şou yaratkan tamaşaçısına şunday bülək əzirlədi. Senin başta yüzünde yurgan gerek. Skipidar bilen. Противогаз. Her şerşembe күрсәтелүче Кыстыбый шоу күңел ачу программасы телевидение экраннарынан бу көнне сәхнәгә күчте. Халык яратып белгергән бу тапшыруның мәгълүмати спонсоры да безнең Нурлат телевидениесе. Кыстыбый шоу үз авылына сәхнәдәш дусларын да чакырды. Театральләшкән күренешләрне карап, тамашачы рәхәтләнеп ял итсә, яраткан җырчыларының чыгышын тыңлап хузурланды. Нуратта талантлы яшьләребез шактый күп. Талантлы яшьтәгеләр дә бар безнең менә җырга дисәңме, биюгә дисәңме, уйнарга дисәңме, барсы да бар. Менә бу Кыстыбый тамашасы барсында барлады. Барлык яшьләрне, барлык талантлы кешеләребезне менә шундый зурына концерт оештырдык инде. Кыстыбый шоуда Нурлатлылар өчен сюрпризлар да җитәрлек иде. Пародияләр устасы Асу Фарухшинның чыгышын тамашачы яратып кабул итте. Эстрада йолдызлары белән очрашу рәхәтлеген тудырды юмор остасы. Хатын кызга инде юмор өлкәсенә ул бик нык авыр эш дип саныйм. Мин үзем эшне бик нык авыр дип саныйм. Хәтта күп кенә кеше дә инде "Эй, сезнең нәрсә инде сәхнәгә чыгып шуны дуракланасың да инде эшең бетә" диләр. Юк, шулай түгел, ул эшлисе бар, юмор шундый эш инде безнең. Кыстыбый шоу оешканга әле күп вакыт түгел. Бүген аның үз тамашачысы бар. Алар төрле яшьтәгеләр, нәниләрдән алып өлкәннәргә кадәр Кыстыбый шоуны яратып карый. Кыстыбый кадәр киттем. Телевизордан калдырмыйча карап барабыз. Татарчасын да карыйбыз, русчасын да карыйбыз. Бик яратып карыйбыз. Үзебезнең Нурлатыбызда театр шундый ачылганга сөенеп, Нурлатта әле Казандагы гына карый идек. Хәзер үзебездә дә ачылды. Кыстыбый шоу миңа бик ошый. Без аны һәр шәршәмбе көтеп алабыз, бик яратып карыйбыз. Андагы егетләрнең, кызларның уйнаулары барысы да безнең тормыштан алынган иң кызыклы хәлләр анда сүрәтләнә. Һәм шуңа күрә искиткеч ошатып яратып карыйбыз без аларны. Бүген Кыстыбый шоу зур иҗат планнары белән яши. Труппага, сәхнәгә гашыйк яшьләр йөри. Иң мөһиме, матур башлангыч дәвамлы булсын.